Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, райондагы яңалыкларга кыскача күзәтү белән студияда мин Эльвира Камалетдинова. Хезмәт коллективларында авыл җирлекләрендә хисап җыелышлары дәвам итә. Аның чираттагысы Үшәлле авыл берәмлегендә узды. Җыелышта хисап чыгышы белән Үшәлле авыл берәмлеге башлыгы Гөлшат Төхвәтуллина чыкты. Һәр авыл җирлегенә хас булган мәсьәләләр, башкарылган эшләр, хәл итәсе сораулар биредә дә бар. Шул ук сыйфатлы су белән тәэмин ителеш, элемтә, юллар төзеклеге һәм башкалар. Җыелышта катнашкан район башлыгы орынбасары Роза Галиева авыл халкына рәхмәт әйтеп, хезмәткәрләргә, юбилярларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды. Авыл халкы үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алды. Сәхнә түреннән яңгыраган матур җырлар исә җыелышның рәсми төсенә бәйрәм яме өстәде. Гыйнвар айында районда ел укытучысы һәм иң яхшы татар теле укытучысы бәйгеләренең муниципаль турлары узды. Җиңүчеләр билгеләнде. Быел әлеге бәйгедә 80 укытучы катнашып, 24 конкурсант финалга чыкты. Алар мәктәпләрдә ачык дәресләр бирделәр, мастер-класслар күрсәттеләр. Түгәрәк өстәл артында район җитәкчеләре белән дә очраштылар. Шушы атнада бәйге җиңүчеләре һәм районның масса күләм мәгълүмат чаралары журналистлары катнашында Маяк газетасы редакциясендә брифинг узды. Биредә Актүбә 1-нче урта мәктәбенең математика укытучысы Наталья Юсипова, Азнакай 6-нчы урта мәктәбенең тарих укытучысы Галина Лабанова, Азнакай 1-нче урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гүзәл Саргузина катнашты. Педагогик дебют номинациясендә җиңү яулаган Азнакай 5-нче урта мәктәбенең инглиз теле укытучысы Нигина Турсунова әлеге очрашуда катнаша алмады. Ул укучылары белән Казанда олимпиадада иде. Бәйге иҗади мөмкинлекләр, сәләтләрне ачарга ярдәм итә. Биредә алар үз осталыкларын сынап кына калмый, тәҗрибәдә уртаклаша. Бер генә көн эчендә үткәрелгән бәйге түгел, 3 җирлектә 3 төрле юнәлеш буенча үзләрен танытты. Алар барысы да җиңүгә лаек. Тик без иңнәр арасыннан иңнәрне сайладык. Алар район данын республика күләмендә яклаячак, диде Мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары, жюри рәисе Лилия Әхмәдишина. В этом году, как и всегда, традиционно конкурс проходит в номинации «Лучший учитель татарского языка», педагогический дебют для педагогов со стажем работы до 3 лет и основная номинация «Учитель года» для педагогов от 5 лет стажа работы. Возраст не ограничен. Укытучылар журналистларның сорауларына җавап биреп, үзләренең тәҗрибәсе, эш алымнары, әлеге бәйгеләрнең кирәклеге, һөнәри осталык, балалар һәм аларның әти-әниләре белән эш алымнары хакында үз фикерләрен белдерделәр. Иң мөһиме, үз эшеңне, балаларны ярату һәм укучылар белән ихлас булу, диде алар, укытучы һөнәренең асылы хакында сөйләгәндә. Инде бу профессияны сайлаганда, чыннан да менә татар теленә мәхәббәт, укытучыга мәхәббәт, ул минем иремнең әнисе, ул безне укытты. Ул минем күңелемдә тора, бүген дә тактага язып аңлаткан кагыйдәләре минем бүген дә күз алдымда. Һәм менә әсәрләр укырга яратуым, балаларны бик яратам. Менә миңа сыйныфтагы бөтен бала бер тигез. Һәм миңа бу профессияга мәхәббәт уятуны, бу һөнәрне сайлауга этәргеч бирде әлбәттә. Әгәр дә эшеңне яратмасаң, эшкә барасы килмәс иде. Чыннан да эшне яратып барабыз, яратып эшлибез. Бик рәхәт. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, җиңүчеләр 15-16 февральдә Әлмәттә узачак зона турында район данын яклаячак. Республикада шул исәптән районда да бала төп пассажир дигән исем астында профилактик чара уздырыла. Әлеге чараны ЮХИДИ инспекторлары Игорь Черных һәм юл хәрәкәтләре иминлеге профилактикасы буенча бүлек җитәкчесе Альмира Сагдатуллина үткәрде. Анда 7-нче гомум белем бирү мәктәбе, 18-нче балалар бакчасы балалары һәм политехник техникум студентлары катнашты. Әлеге акциянең максаты балалар катнашындагы юл хәрәкәтләрендә иминлекне саклау. Чөнки автомобильдәге бала куркынычсызлыгы, аның иминлеге өлкәннәрнең бурычы. Әле ел башланып кына китте, әмма инде республикада юл транспорт хәрәкәтендә аварияләрдән 3 баланың гомере өзелде. Бу аянычлы хәлнең аяныч саннары. Фаҗигаләрнең күбесе юл хәрәкәте кагыйдәләрен, саклык чараларын үтәмәү һәм автокреслолардан дөрес файдаланмау. Инспекторлар әлеге чарада автомобиль йөртүчеләргә белешмәләр таратып, юлларда йөргәндә сак һәм игътибарлы булырга өндәде. Тизлек, җитезлек, осталык. Районда узган автокросс ярышлары хакында алдагы материалда тулырак.
Азнакайда парус балалар һәм яшьләргә патриотик тәрбия бирү үзәге оештырган автокросс ярышларында районыбыздан һәм күрше-тирә шәһәрләрдән дә килгәннәр иде. Азнакай, Әлмәт, Лениногорск, Ярчалы, Түбән Кама, Бөгелмә, Баулы, Җәлил, Нурлат, Актүбә, Карабаш, Рус, Акташы. Барлыгы 50-гә якын узышчы катнашты биредә. Ярышларда катнашучылар 3 класста узышты. Алгы, арткы приводлы һәм тулы приводлы автомобильләрдә үз көчләрен һәм осталыкларын сынады алар. Алгы приводлы автомобильләр арасында үткән этапта беренче урынны Түбән Камадан Дмитрий Кондаков яулады. 2дә Азнакайдан Илнур Мөбарәкшин, 3нче урында Әлмәт шәһәреннән Марат Мәүлитов. Арткы приводлы автомобильләр арасында Әлмәттән Леонид Никушин, беренче урында Азнакайдан Алексей Гнеденков, 2дә, 3дә Бөгелмәдән Павел Марчев. Тулы приводлы автомобильләр арасында беренче урында Бөгелмә шәһәреннән Сергей Павлов, 2дә Җәлил бистәсеннән Илнур Хананов, 3дә Азнакайдан Фәнис Нуретдинов. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Автокросс ярышлары районда менә инде ничәнче ел рәттән үткәрелә. Кышкысы белән бер рәттән җәйге ярышларны да Азнакайлылар һәм районыбыз кунаклары үз итә. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам. Ялларыгыз матур һәм файдалы үтсен дигән теләктә калып, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahu bil ihsani ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidun majid. Barcha alamlarni yo'qdan bor qilgan, har doim bizlarni ne'matlantirgan, har doim bizlarni tarbiyalagan, shu haq dinga keltirgan Rabbimiz subhanahu va taolaga hamd va sana maqtovlarimiz bo'lsa edi. Hamda onun peygamberine, ilçesine, Rasulüne, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge көңіл türleri bizden şıkkan salavat şerifleri biz har daim erişip tırsaydı. Hamda yine peygamberinin ehli beytine, yani gailesine, hem indi sahabelerge Allah'ın rahmetleri, selamları har daim erişsaydı. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli cemaat, Allah Teala şu cemaat kişilerin bizning için mübarek kılsaydı. Bu günlerde kılgan gıybadetleri bizni Allah Teala ecir savaplarını artırıp kabullardan kılsaydı. Hamda indi günahlarımızı, bilip hem bilmişe kılgan günahlarımızı, hata kimşiliklerimizni Allah Teala gafu eyleseydi, yarlıqasaydı. Allah Subhanahu ve Teala kişini yoktan bar kıldı. Hamda indi kişiye iki nerse birdi. Onun canın birdi, nefsin birdi, hamda onun indi fitratın birdi. Birincisi kişinin nefsi, o indi naşar xuluqlu, xuluqsuz, terbiyesiz, har daim kişini naşarlıqqa iltetirgen, har daim naşar uylar kirtetirgen nerse, hamda indi kişinin tabiatına fitrat koydu. Fitrat ol Allah'a şanuğa, onun birdemligine, birden buluğuna, bir buluğuna, ham Allah Teala'ga itaatli buluğa şakıratırgan bir məxluq. Hamda mene şuşu iki fitrat bilen nefis har vakit küreşeler. Hamda indi kişinin nefsi, o mene kubüsünçe indi balalarda kuruna, kişinin naşar xuluqları, tabiatında bulgan naşar xuluqları, aşığı, gadilsizlik, künneşu, xusutlanı, onlar indi mene belki şaktanı kuruna. Eğer de etiyenilerine qarasalar, balaları har vakit aşığa, sabırsızlana, künneşe, indi soğuşırga mümkün, üz-üzlerini tıymasqa mümkün. Şunun için kişinin tabiatı belki şaktanı kuruna başlayır. Hamda indi iki türküm kişi var. Birincisi ol indi mene şuşu nefsin terbiyelegen kişiler. Yaxşılıqqa üretken kişiler. Ham ikinci türküm kişi ol indi nefslerine hoca bulmagan kişiler. Nefslerin terbiyelemegen kişiler. Hamda nefsleri nindi günahqa şakırmasın, bütün şuşu günahqa şabatırgan kişiler. Onlar indi şuşu nefsin terbiyelemişe, uz canına, uz nefsine, uz naşar xulquna hoca bulmagan kişiler.
Һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля ике төркем кешегә ике төрле җәза бирә. Хәерле җәза һәм дә инде начар җәза. Һәм дә Коранда Аллаһ субханаһу ва тааля нәфснең нәшушы начар холыклары турында безгә күп сөйли. Алар инде бик күп. Нәфснең начар холыкы, начар сыйфатлары бар. Һәм дә бүген сезнең белән инде нәшушы нәфснең 4 начар сыйфатлары турында сөйләшеп китербез. Иң беренче ул гаделсезлек һәм наданлык. Гаделсезлек һәм наданлык. Аны бер дип шутлыйбыз, чөнки алар инде бер-берсе белән якында киләләр. Һәм дә Аллаһ Тәала бик күп чакта аятларда аларны бер аятларда китерә. Бер аятларда, бер җөмләдә китерә. Мәсәлән, Аллаһ Тәала әйтә: "Инна арадна al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa-abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Аллаһ Тәала әйтә: "Без дә әманатны күкләргә, җиргә һәм дә инде тауларга тәкъдим иттек. Һәм инде менә шушы күкләр, җир һәм таулар әманатны кабул итмәделәр, курыктылар. Әгәр дә бу әманатны үтә алмасак, газапка дучар булырбыз дип курыктылар, кабул итмәделәр." Бу әманат инде Аллаһның шәригате. Шәригат нәрсә? Ул аның кушкан әмерләре һәм дә инде тыйган шушы нәрсәләр. Аллаһ Тәала нәрсә тыйса, без аңардан качырга тиешбез, нәрсә әмер итсә, без аны эшләргә тиешбез. Шушы шәригат. Һәм Аллаһ Тәала ул шәригатны шушы мәхлукатларга, җиргә, тауларга, күкләргә тәкъдим итте. Аларны кабул итмәделәр, курыктылар. Үтә алмыйбыз дип. Һәм дә Аллаһ Тәала әйтә, кеше кабул итте. Үз өстенә алды. Ягъни мәгълүм, инде Адам алейхиссалам беренче кеше яратылганда Аллаһ Тәала бүтән кешеләрнең җаннарын аның аркасыннан тартып алды. Бер хадистә китерелә. Һәм шушы аркасыннан тартып алгач, бүтән кешеләргә инде әйтте: "Мин сезнең Раббыгыз һәм шушы шәригатны тәкъдим итте." Кешеләр кабул иттеләр. Үтәрбез. Ул инде шәригатта булган бүтән әмерләреңне үтәрбез, итәгатьле булырбыз, сиңа инде буйсынырбыз диделәр. Һәм дә инде Аллаһ Тәала әйтә: "Иннаху кана залуман жахула", ләкин кеше надан булды һәм гаделсез булды. Надан булды һәм гаделсез булды. Ни өчен? Чөнки күбесенчә кеше үз сүзендә тормады, итәгатьсез булды, Аллаһның әмерләренә буйсынмады. Шуның өчен инде Аллаһ Тәала гаделсез ди. Ягъни әгәр дә кеше Аллаһ Тәала аңарга шушы нигъмәтләрен бирә, Аллаһ Тәала аны һәр вакыт тәрбияли, нигъмәтләндерә, һәр вакыт ярдәм итә, ул аның әмерләренә буйсынмый, Аллаһка итәгать итми, ул инде нәрсәкәй гаделсез була ул кеше. Гаделле кеше ул инде Аллаһны яраткан, аңа буйсынган бәндә. Һәм дә инде надан ди. Менә наданлык ни өчен наданлык? Чөнки әгәр дә кеше берәр мәгълүматны ала икән, яхшы, хакыйкый мәгълүматны ала икән, ул мәгълүмат буенча яшәргә тиеш. Менә кеше нинди генә ни булмасын, магистр булмасын, академик булмасын, нинди генә галим булмасын, әгәр дә ул Аллаһка буйсынмый икән, ул надан булачак. Күп генә мәгълүмат булмасын. Иң беренче безнең алган мәгълүмат ул нинди? Аллаһ Тәала бар икәнлеген безгә белдерәләр. Аллаһ Тәала Коръәндә, шушы хадисләрдә безгә бар булганын, аңа итәгатьле булырга кирәк икәнен сөйли. Менә шушы мәгълүматны бирә. Ул мәгълүматны кеше алмагач, һәм дә кабул итмәгәч, буйсынмагач, ул инде надан була. Шуның өчен шушы әманатны, Аллаһның шәригатны үтәгән кеше, ул инде Аллаһның олы дәрәҗәгә ирешә. Инде Аллаһның әманатын үтәмәгән кеше, ул инде бик түбән дәрәҗәгә ирешә, һәм инде Аллаһның газабына дучар була. Икенче сыйфат, ул да булса ашыгу. Ашыгу, һәр кеше һәр вакыт ашыга, һәр даим ашыга, кешеләрне ашыктыра, үзен ашыктыра, хәтта Аллаһ Тәгаләне ашыктыра. Берәр нәрсә булса, берәр начарлык кисә башына, ул инде Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорый башлый: "Аллаһ Тәгалә, тизрәк, мине куткар." Яисә берәр нинди йомышы булса, Аллаһ Тәгаләдән сорый: "Эй Раббым, менә шушы бер миңа кирәк, тизрәк шушыны бирче" дип Аллаһ Тәгалә ялвара башлый. Һәм дә инде кай вакыт менә кеше тар шушындый вакыйга булса, начарлык булса, бәла каза булса, инде ашыктырып Аллаһ Тәгаләдән ялвара һәм әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва яд'ул инсану бишарри ду'аһу бил хайр, ва кана ал-инсану аҗула." Адам баласы үзенә файдалы нәрсә сораган кебек, үзенә зарарлы әйбер дә дуа кыла ди. Үзенә зарарлы булган әйберләр сорап,
дуа кыла ди. Чөнки кеше ашыгучан булып яратылды ди. Кеше сорый: "Эй Раббым, менә шушы миңа әйбер кирәк, менә шушы машина кирәк, яисә менә шушы хатын белән өйләнәсем килә." Ләкин инде ул кеше белми, ул аңа хәерле буламы, хәерсез буламы. Аллаһ Тәала белә. Шуның өчен кай вакыт Аллаһ Тәала безгә җавабын китерми. Берәр нәрсә сорасак, Аллаһ Тәала безгә аны бирми. Ни өчен дигәндә, чөнки Аллаһ Тәала белә, әгәр дә ул менә шушы әйберне безгә бирсә, сораган әйберне, безнең йомышыбызны үтәсә, ул инде нәрсәкәй, ул әйбер безгә зарарлы булырга мөмкин. Шуның өчен Аллаһ Тәала рәхмәт йөзеннән безгә аны бирми. Шуның өчен кеше ашыктырмаска тиеш Аллаһны, үз-үзен ашыктырмаска тиеш, кешеләрне ашыктырмаска тиеш. Ашыгу шайтаннан дигән, нинди генә эш булмасын, нинди генә вакыйга килеп чыкмасын, кеше сабырлы булырга тиеш. Менә ашыгуның инде кире, ашыгуның инде башка нәрсәсе, башка сыйфаты ул сабырлык. Кеше сабырлы булып, ашыкмыйча инде менә шушы бәла казалардан коткарылырга тиеш. Өченче сыйфат турында сөйләшсәк, ул инде дөнья мәхәббәте. Аллаһ Тәала шулай ук менә шушы сыйфат турында безгә Куръани Кәримдә әйтә: وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ. Аллаһ Тәала әйтә: әгәр кешеләргә ниғмәт бирсәк, алар сөенәләр. Гөнаһлары белән лайык булган шушы газап ирешсә, алар инде Аллаһның рәхмәтеннән өметләрен үзәләр. Аллаһ Тәала әйтә: әгәр дә кешегә берәр ниғмәт килсә, сөенә башлый, рәхәтләнә башлый. Менә шушы Аллаһ Тәала турында онытып, менә шушы ниғмәткә чума. Инде Аллаһ Тәала әйтә: әгәр дә берәр начарлык килсә, инде сабырлык кылмыйча, шундук эреп төшә, шундук коелып төшә, инде зарлана башлый, һәм дә инде Аллаһның рәхмәтеннән өметен үзәди. Инде менә шушы Аллаһ биргән ниғмәтләргә сөенергә ярый. Ул хәтта Аллаһ Тәала безгә әмер итә: сөенегез, шатланыгыз, ниғмәтләрне, ләкин яхшы гамәлләр өчен кулланыгыз, харамда кулланмагыз. Һәм дә инде Аллаһ Тәала безгә ниғмәт бирә икән, ул ниғмәт безнең калбыбызда булмаска тиеш. Калбыбызда булмаска тиеш. Менә зухд дигән әйбер бар. Әгәр дә кеше нинди генә бай булмасын, әгәр дә ул байлык аның калбында булмаса, ул инде захид була. Русча әйткәндә аскет. Һәм дә инде әгәр дә нинди генә фақир булмаса да, ләкин ул көне буе, төне буе менә шушы мал турында, байлык турында, бизнесы турында уйлый икән, бүтән Аллаһның әмерләрен үтәмичә, дөнья өчен генә тырыша икән, һәр көнен шушы дөнья өчен генә инде курбан китерә икән, ул инде нәрсәкәй берничек тә захид була алмый. Шуның өчен ул инде Аллаһның газабына һәм дә Аллаһның ачуына ирешә. Шуның өчен менә бер кыйсса китерелә. Улы бер галим мәчеттә утыра, Куръан укып. Һәм дә бер кеше ашыгып килә дә кычкыра: "Эй галим, синең дөяңне урладылар" ди. Дөяң качты ди. Ягъни аның ихатада дөясе бәйләнеп куелган булган. Һәм дә инде бер кеше килеп әйтә: "Дөяң качты" ди. Теге галим борылмыйча әйтә дә: "Әлхәмдүлиллаһ" һәм Куръан укырга дәвам итә. Шуннан соң 5 минут үткәч тагын теге кеше килә һәм әйтә: "Эй галим, ул синең дөя булмаган икән. Башка кешенең дөясе качкан. Синеке инде тора бәйләнгән килеш." Теге кеше шулай ук башын күтәрмичә "Әлхәмдүлиллаһ" диде, Куръан укырга дәвам итә. Бу кеше аптырап сорый: "Син 2 мәртәбә "Әлхәмдүлиллаһ" дидең. Дөяң качты дигәч, "Әлхәмдүлиллаһ" дидең. Инде дөяң, синең дөяң булмагач та "Әлхәмдүлиллаһ" дидең. Ул әйтә: "Без инде Аллаһтан килдек һәм Аллаһка кайтабыз. Аллаһ Тәала безгә байлыкны бирде, теләсә ул бездән ул байлыкны ала ди." Ягъни бездә нинди генә байлык булмасын, киемнәребез, тәннәребез, җаннарыбыз, безнең булган байлыгыбыз ул Аллаһныкы. Аллаһ теле икән арттыра, теләми икән безнең гөнаһларыбыз өчен шушы байлыгыбызны киметергә мөмкин. Шуның өчен ди, мин ди зарлансам, бер нинди файда китермәс иде ди. Шуның өчен "Әлхәмдүлиллаһ" дидем. Аллаһка шөкерләр булсын, Аллаһ Тәала бирде, Аллаһ Тәала алды, һәм дә инде менә шушы бәхетнең ачкычы, тынычлыкның ачкычы. Һәм 4-нчедән хөсетлек. 4-нче начар сыйфат, нәфсебезнең начар сыйфаты ул хөсетлек, көннәшү. Кешенең кулында байлык булса да, әгәр дә аның күршесендә күбрәк байлык булса, яисә дә инде нәфсенә ошаган берәр нәрсә булса, ул хөсетләнә башлый, көннәшә башлый. Һәм дә бу хөсетлек бик начар бер сыйфат.
бик начар һәм олы бер гөнаһ. Ни өчен? Чөнки әгәр дә кеше башка кешенең малына, аның дәрәҗәсенә, аның шөһрәтенә, абруена көнләшә икән, хөсетләнә икән, ул инде Аллаһның тәкъдиренә ышанмаган була. Ышанса да Аллаһның тәкъдиреннән риза булмаган була. Тәкъдир нәрсә? Ул кешенең язмышы. Язмышта күпме кеше ашыйчак, күпме кеше су ичәчәк, күпме киенәчәк, күпме байлыгы булачак, бөтенесе язылып куйган. Һәм бу кешенең язмышында да язылган. Ләкин инде ул аңардан разый булмыйча, карале тегене күршенең нинди байлыгы зур, нинди машинасы бар, миндә дә шундый байлык булса иде. Нигә Аллаһ Тәгалә миңа ул байлыкны бирми дип зарлана икән, Аллаһның тәкъдиренә разый булмый, олы бер гөнаһка дучар була. Шушы гөнаһның җәзасын алган була. Һәм дә инде менә шушы хадисне беркайчан да онытмаска кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтте, хөсетлек турында, хөсетлек ди, шул кадәр начар сыйфат ди, ул яхшылыкларны бетерә ди, юк итә ди. Кеше нинди генә яхшылык кылмасын, гыйбадат үтәмәсен, намаз кылмасын, ураза тотмасын, садака бирмәсен, бөтенесен бетерә ди. Менә ничек ут коры утынны, коры үләнне яндырган сыман, юк иткән сыман, хөсетлек тә кешеләрнең яхшылыкларын бетерә, юк итә ди. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә шушы сыйфатлардан безне чистартса иде, нәфсләребезгә хуҗа булырга насыйп итсә иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسميع الدعاء. Эх, туган көн, туганнар җыелган көн, җан дусларың белән бергә күңел ача торган көн. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң изге теләкләр, матур котлаулар бүген дә үзләренең күркәм бәйрәмнәрен, юбилейларын, туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлланыр. Иң беренче тәбрикләү хаты үзенең матур бәйрәмен нәкъ менә 1 февральдә каршы алучы Гөлназира апа Равиловага юлланыр. Хөрмәтле Гөлназира апа, экраннар янына сезне якынрак дәшәбез. Матур бәйрәмегез уңаеннан ихлас теләкләрен һәм яратуын якын кешеләрегез, балаларыгыз, оныкларыгыз сезгә җиткерә. Синең хисләр аша җанга күчкән илһам нуры яши йөрәгемдә. Мин бит синең яшьлек өлгең әнкәй, синең моңың яши күзләремдә. Нәкъ 80 ел элек ап-ак карлы кышлар бу якты дөньяларга безнең газиз кешебезне бүләк иткән. 1941 елның нәкъ менә 1 февралендә Азнакай районы Камышлы авылында туа кадерле әнкәебез Гөлназира Сахибгәрәй кызы Равилова. Дөньяга килгән мизгеленнән алып, бар җиһанның матурлыгын, җылылыгын, назын үз йөрәгенә сыйдырган изгеләрдән изге әнкәебез дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, бүген дә җан аклыгын балалары, якыннары, пар канаты әтиебез Шәһадәт Миннегали улы белән бүлешеп яши белә. Безне бәгыр җимешләрен, 3 балаларын да үзе кебек итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганлыкның кадерен белергә өйрәтеп үстерде ул. Һәрбер адәм баласына үз әнисе кадерле кеше булган кебек, безгә дә әни кадерлеләрдән дә кадерле бит. Барлык балаларныкы кебек үк безнең дә телебез әни дип ачылды. Чөнки ул сүз безне әнкәебез белән туганчы ук, кендек җепләре аша бәйләп тора. Ул сүз безнең йөрәкләргә тугач та алтын хәрефләр белән уйыла. Бар галәмне урап чыксак та, әнидән дә кадерле, әнидән дә газиз, әнидән дә изге затны таба алмыйбыз шул. Безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган әнкәебезне әлбәттә инде әткәебездән башка күз алдына китерә дә алмыйбыз. Алар кебек бер-берсе өчен üzülеп, җанын бирергә әзер торучы, олыгайгач та,
Бір-бірләренә терәк һәм кирәк булган парлар булса да, бик сирәктер. Шушы түгәрәк бәхетләренә ихлас күңелдән сокланып, Субханаллах дибез. Без балалары шатланып туя алмыйбыз бүген. Равиловлар нигезен әле алдагы елларда да сөю сәгадәттә сүндерми яшәүләрен телибез без кадерле кешеләребезгә. Гаиләбезнең якты кояшы булган әниебезгә исә шушы күркәм юбилей көнендә олы рәхмәтләребезне җиткерергә ашыгабыз. Әни, без балаларыңны бүген дә хәер фатихаңнан аермый яшисең. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчан да сызламасын. Һәрберебезнең игелегенә куанып, ныклы саулык белән, әти белән янәшә, Әгер авылының хөрмәтле ак әбисе, ак бабайы булып яшәүгезне телибез. Туган нигезебезнең бусагасын кайгы хәсрәтләр читләп уссын. Күңел тынычлыгы, тән сихәтлеге, балалар оныкларының шиксез кадер хөрмәтен тыеп яшәргә язсын сезгә. Әни, гомереңне безгә багышладың. Кояш кебек безне җылыттың. Тыныч картлык насыйп итсен Ходай. Бәрәкәтле булсын тормышың. Гомерләрең, әни, озын булсын. Бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә. Безнең өчен җирдә син иң изге һәм бик тә кадерле. Синнән үрнәк алып яшибез без. Синнән безгә күчкән тыйнаклык. Сиңа, әнкәй, якты дөньяларда саф алтыннан һәйкәл куярлык. Юбилейың котлы мүбәрәк булсын. Без сине бик яратабыз, газиз кешебез, әниебез. Сезгә олы хөрмәт белән балаларыгыз, оныкларыгыз, оныкчыкларыгыз дигелде әлеге матур ихлас тәбрикләү хатында. Без исә учратыбызда Гөлназира апа сезне тагын бер тапкыр шушындый матур бәйрәмегез белән тәбрик итеп, ныклы саулык, сәламәтлектә, алга табада күңел тынычлыгы белән яшәүгезне теләп калабыз. Якын кешеләрегез сезне һәр вакыт бүгенгедәй шатландырып кына торсын. Һәр туар таң сезгә сөенечле мизгелләр теләп атсын. Әнекәйем, сине күрсәм, күңелем тынычлана. Яннарыңда рәхәт җанга, йөрәккәем шатлана. Азга гына, ялга гына, әнкәй янына кайттым. Синең назлы кочагыңда сагынуымны тараттым. Азга гына, ялга гына, әнкәй янына кайттым. Синең назлы кочагыңда сагынуымны тараттым. Күрәм, әнкәй, син үзеңдә өзелеп сагынгансың. Көтә күз нурыңны сизәм бит арыгансың. Азга гына, ялга гына, әнкәй янына кайттым. Синең назлы кочагыңда сагынуымны тараттым. Узакламый китәсең дип, я инде моңсуланыма. Тиздән кабат кайтырмын мин, тик бер үк елап калма. Азга гына, ялга гына, әнкәй янына кайттым. Синең назлы кочагыңда сагынуымны тараттым. Азга гына, ялга гына, әнкәй янына кайттым.
тараттым азгагына ялгагына әнкәй янына кайттым синең назлы кочагыңда сагынуымны тараттым синең назлы кочагыңда сагынуымны тараттым әнкәй янына кайттым әнкәй янына кайттым Алдагы тәбрикләү хаты да үзенең 80 яшен билгеләп үтүче Гөлназир апага юлланыр. Иң матур теләкләрне, иң ихлас котлауларны якын кешеләрегез яратып сезгә юллый. Туган көнең котлы булсын, әби, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Җәннәт аналарның аяк астында дигән бик тә гыйбарәле, бик тә мәгънәле сүзләр яши безнең татар халкында. Ә минем шушы сүзләргә җәннәт ул безнең дәү әниләребезнең дә аяк астында дип өстәп куясым килә. Чыннан да, Азнакай районы Әгер авылында гомер кичерүче минем кадерлеләрем, әбием һәм бабам Шәһадәт Миннегали улы һәм Гөлназирә Сахипгәрәй кызы Равиловларның тату нигезе үзе бер нурлы җәннәткә тиң. Аларның парлы, җылы оясы һәммәбезне дә үзенә тартып тора. Безгә яшәү көче бирә, тормышыбызга да ямь исти. Шушы көннәрдә, ягъни 1 февраль көнне минем яраткан әбием Гөлназирәнең күркәм юбилее 80 яшьлек гомер бәйрәме. Бер карасаң, шактый гомер юлы үтелгән, тормышның борма юллары, сикәлтәләре аша гомер йомгаклары алга сүтелгән. Шулай булуга карамастан, минем дәү әнием үзенең матурлыгын, шибәрлеген, мөләйемлелеген дә җуймаган. Еллар маңгаена буразналар салып, чәчләренә көмеш сипсә дә, ул тагын да сөйкемлерәк, тагын да назлырак бер төсмер алган төсле тоела миңа. Юкка гына хатын кызның йөрәгендә кояш яши дип әйтмиләр шул. Минем әбиемнең йөрәге дә бар дөньяны җылытырлык көчкә ия. Бабам белән әбиемнең ярдәмен шактый татыдым мин. Шуңа да йөрәгемдә булган ихлас рәхмәт хисләрем иксез, чиксез аларга. Әниебезне шушы якты дөньяларга тудырган өчен бер рәхмәтле булсам, без оныкларына да күңел назын, җан җылысын кызганмаулары өчен икеләтә рәхмәт җиткерәм мин аларга. Әби минем өчен дәү әни генә түгел, якын сердәшем дә, киңәшчем дә әле ул. Авыр вакытларда үзенең затлы киңәшләре белән, фатихалары белән ул мине һәрчак яклап, саклап килде. Без аның белән җәй җитсә бергәләп җиләккә йөрибез, карлыганында җыябыз, бәрәңгесендә утыйбыз. Әбием миңа һәрчак юл күрсәтүче маяк кебек якты илаһи бер зат бит ул. Улым Шамилне дә алар миннән дә ныграк яратып, кадерләп кенә торалар. Аларның кылган яхшылыкларын сөйләп кенә бетерерлек тә түгел. Кадерле әбекәем, сиңа күркәм түгәрәк юбилеең белән тәбрикләп, саулык, сәламәтлек, бәхет, куанычлар, күңел тынычлыгы телим. Киләчәктә дә бүгенгедәй сүнмәс кояшыбыз булып кал. Бабаем белән тигез, имин картлык телим сезгә. Бәйрәмнәре күп тормышның, бәйрәм белән туа һәр көне. Олы бәйрәм бүген бездә дә, әбиемнең туган көне. Гомереңнең тагында бер елы үтеп киткән икән, үз тирәңә безне җыйнап, туган көнең килеп җиткән. Син өебезнең күркебезнең, синең урын гел түрдә. Әбиемнең туган көне, олы бәйрәм бүген бездә. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк. Картаймыйча яшә, әбкәм, гел яшь булып безнең белән. Сине яратып, хөрмәт итеп, киявең Азат, оныкларың Ландыш Алсу, оныкчыңың Шамил исеменнән Миләүшә дигелде котлау хатында.
Хөрмәтле Гөлназира апа, бәйрәмегез котлы булсын. Барлы тормышта балалар, оныклар, оныкчыклар тирәсендә һәр вакыт бүгенгедәй бәхетле булып, күңел тынычлыгында саулык, сәламәтлек белән әле 90-100 яшьләрегезне дә үткәрергә язсын. Юбилеегыз белән сезне. Зәңгәр күлдә кыйынғансыз, саф сөюгә тугры калып, аккышларга тиң булгансыз. Бу дөньяда бар канатлы булуларга сыңны Сезнең бергә яшәвегез, бик күңелле дәвам итә. Дәвәтием, сез бит гөр-гөр күгәрченнәр. Берегез алтын, берегез көмеш, берегез алтын, берегез көмеш, сокланмасын сезгә кемнәр. Бу дөньяда бар канатлы булуларга сыңны җитә. Сезнең бергә яшәвегез, бик күңелле дәвам итә. Дәвәтием, сезнең белән горурланам. Тормыш ямын күрсәтергә, сезне үрнәк итеп алам. Бу дөньяда бар канатлы булуларга сыңны җитә. Сезнең бергә яшәвегез, бик күңелле дәвам итә. Сезнең бергә яшәвегез, бик күңелле дәвам итә. Бик күңелле дәвам итә. Күркәм 90 яшьлек юбилее уңайыннан иң изге теләкләрне кушып Дайма апа Харисованы котлыйбыз. Мәрхәмәтле, изге җанлы әнкәй, бар назыңны безгә багышлап, яшисең син җирдә һәрбер таңны, бисмиллаңны әйтеп каршылап. Шушы көннәрдә әннәк тәменә 31 гыйнвар көнне Азнакай районы Әгир авылында дөньяга килеп, бүгенге көндә Тымытык авылында яшәүче сөекле әниебез, әбиебез Харисова Дайма Мөкмин кызына 90 яшь. Аның
олуг юбилейы. Әйе, гомер дигәнең әнә шулай искән җилдәй, аккан судай кай арада үткән дә киткән икән. Әгәр дә газиз әниебезнең гомер йомгагын тәгәрәтеп җибәрсәк, анда күпме истәлекләр чагылыр иде. Әниебезнең балачак, яшьлек елларын шул чор кешеләренә хас күренеш, сугыш урлаган дини ни дисең? Әле дә хәтеремдә. 4нче сыйныфны бетергән генә идем. 10 яшьләр тирәсе булгандыр. Колхоз бригадиры өйгә кереп, сеңлем тайлар карарга кеше юк бит дип эшкә алып чыгып китте. Ул чакта бар да фронтта. Шулай итеп, мин 5нче сыйныфка укырга бара алмадым. Хезмәт юлым башланды. 14 яшьләр тирәсендә инде мин басуда комбайнчы ярдәмчесе булып эшли идем дип искә ала әниебез, чәчәктәй үтәсе үзенең яшьлек елларын. Әниебез эшкә батыр, тәвәккәл булып үсә. Шулай булмаса, гади авыл кызы Алтай якларына чыгып китәр идеме соң? Ул чырларда бик күпләр бәхет эзләп чирәм җирләргә киткән чор иде дип искә ала бүген дә әниебез. Бирдә әни үзенең мәхәббәтен булачак тормыш иптәшен безнең әтиебез Рәисне очрата. Яшь кирәкләр бер-берсенә тартылып шунда кавышып, гаилә дә коралар. Бирдә абыебыз Рафаэль дөньяга килә һәм озак та үтми яшь гаилә туган якка, Азнакайга кайтып төпләнә. Әтиебез Татнефть газ берләшмәсенә эшкә урнаша, әниебезне дә оператор итеп үз янына ала һәм алар лаеклы ялга чыкканчы шунда намус белән хезмәт итәләр, хөрмәт казаналар. Әниебезнең күп санлы мактау кәгазьләре, грамоталар белән бүләкләнеп эшләүе дә әнә шул хакта сөйли. Әниебезне коллективта да бик хөрмәт итәләр. Оештыру сәләтен күреп, Азнакай район советына депутат итеп тә сайлыйлар. Шул чорда хезмәт белән гаилә тормышы да үрелеп бара. Әниебез абыебыз янәшәсенә янә 2 кызны безне Дания белән Халисәне тудыра. Әниебез Даймә, әтиебез Рәис белән бергә безгә матур тәрбия биреп, зур тормыш юлына да аяк бастырдылар. Үрнәк булып, 50 ел гомер кичерде алар. Кызганыч, әтиебез генә инде безнең арабызда юк. Әниебез бүгенге көндә Худайның һәрбер көненә шөкер итеп, 11 оныгы, 20 онык чыгына сөенеп, аларга хәер фатиха биреп яши. Һәр чак киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле әниебез әбиебезгә без дә бик рәхмәтле. Әни, без синең алда мәңге бурычлы, безгә гомер биреп, күкрәк сөтен имезеп үстергән, төннәрен безнең өчен борчылып, бер мизгелдә керфек какмаган әниебез безнең. Тормышның иң авыр минутларында таяныр, киңәш сорар өчен әлдә ярый син бар. Әниебез, әбиебез, сине олуг юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз һәм сиңа дөньядагы иң зур байлык, сәламәтлек телибез. Киләчәк көннәрең без балаларыңа, онык-оныкчыкларыңа карап сөенеп яшәргә язсын иде дигән теләктә калабыз. Әни, безнең өчен яшәү өлгесе син. Бар назыңны безгә багышладың. Аппак карлар яуган шушы көндә таралсыннар барлык сагышларың. Көчле бит син әнкәй, түзем җанлы, мәрхәмәтле, изге күңелле, безгә биргән өчен яшәү көчен Ходай олыласын үзеңне. Иң изге теләкләр белән балаларың, онык-оныкчыкларың исеменнән кызың Дания һәм киявең Мирхәтим дигелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Матур тәбрикләү сүзләренә кушып, без дә чын күңелдән иң изге котлауларыбызны юллап, матур җырны да сезнең хөрмәткә тапшырабыз юбилейгыз белән. Әнкәйең күзләре, кызартмам йөзләрен, онытмам алтындай сүзләрен. Яшьләнә күрмәсен, кайгылар белмәсен, әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә телмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Төшләрдә тик күрәм,
bitse de güzleri, Әнекейім güzleri, Dert hem kuvvet bire yaşarga. Күрергә тилмерем, төшләрдә тик күрәм, Әнкәйемнең нурлы күзләрен. Күрергә тилмерем, төшләрдә тик күрәм, Әнкәйемнең нурлы күзләрен. Әнекәйем күзләре, ышкынлы үзләре, йөрәктә акыллы сүзләре. Дөньяга нур чәчә, Әнекәемнең яшә, кояш кебек синең күзләрең. Күрергә тилмерем, төшләрдә тик күрәм, Әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә тилмерем, төшләрдә тик күрәм, Әнкәемнең нурлы күзләрен. Әнкәемнең нурлы күзләрен. Әнкәемнең нурлы күзләрен. Алдагы котлау хаты 85 яшьлек юбилейын билгеләп үтүче Катифә апа Галиевага юлланыр. Син әнием тиңсез йолдызларга, йолдызлар бит бер мәл атыла, син атылмас якты нурыбыз бит, мәңге сүнмә, мәңге янгына. 1 февральдә Карамалы авылында яшәүче кадерле әниебез Галиева Катифә Вилдан кызының олуг юбилее, аңа 85 яшь тула. Әни, син безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат. Син әтиебез белән безне 4 балаңны кадерләп үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Син һәрберебезнең күңеленә җылылык бирүче, киләчәккә өмет уятучы безнең таянычыбыз. Син туган нигезебезнең нуры, бар туганнарны, балаларны, оныкларны, килен кияүләрне түгәрәк өстәл янына туплаучы, иебезне матур чәчәкле гөлләргә күмүче. Син 10 оныгыңның, 13 оныкчыгыңның иң ягымлы, киң күңелле ак әбисе дә. Син 30 ел кояштан да алда торып, ак яулыгың бәйләп, намазлыгыңа басып, безгә барлык балаларыңа, туганнарыңа, күрше-күләнгә хәерле юллар, изгелекләр теләүче. Алтын көзеңә җитеп, татлы җимешләрен татучы, зур хөрмәткә лаек, гап-гади бер хатын-кыз. Кадерле әниебез, сине шушы бәйрәмең белән ихлас күңлебездән тәбриклибез. Теләкләребезнең дә бары яктысын, бары изгесен, шын күңелдән сиңа юлыйбыз. Әниебез, ак яулыгыңда күңелең чисталыгы, гомерең узган хезмәт кырында, сабырлыгың белән юк иткәнсең киртәләрне тормыш юлында. Әлегәчә ару белмәс үзең, куандыра татлы ризыгың, кышын һәрберебез аягында булды синең мамык ыегың. Өй түреңне бизи һәрчак гөлләр, алар сине күреп сөенә. Шул чәчәкләр кебек безне дә син куандырып яшә гомергә. Рәхмәтеннән Раббым ташламасын. Кунагы бул якты дөньяның, озак яшә утын сүндермичә, балаларың үскән ыяның. Иң изге теләкләр белән сине яратып, балаларың, онык-оныкчыкларың биелде әлеге матур котлау хатында.
Хөрмәтле Катифа апа, без дә сезне чын күңелдән шушы матур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Сау сәламәт булыгыз. Балаларыгызны, онык-оныкчыкларыгызны алга таба да үзегезнең барлыгыгыз белән шатландырып, саулык, сәламәтлектә генә яшәгез. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган көнең зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без көчле рухлы газиз әни дә син киң күңелле гүзәл нәнәйдә туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без бар баланың игелеген күреп бала койгылары күрмешә озак еллар безне шатландырып исән имин әни син яшә туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган көнең белән кайнар зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без Алдагы тәбрикләү хаты күркәм алтын туйларын билгеләп үтүче Шайдуллиннар гаиләсенә юлланыр. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, алтын туйыгызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итегез. Табигатьтә ап-ак карлары, бураннары белән кышның 2нче айы тәмамланып килә. Язларга әле иртәрәк булса да, әлеге мизгелләр барыбызның да күңеленә
аеруча якын. Чөнки нәкъ тә шушы көннәрдә безнең гаиләбездә олы бәйрәм. Шушындый күркәм мизгелләрдә үзләренең шундый затлы бәйрәмнәрен билгеләп үтүче кадерле кешеләребез, әти-әниләребезгә тирән рәхмәтләребезне җиткереп, ихлас теләкләребезне юллыйбыз. Безнең тормышыбызны үзләренең барлыклары белән балкытып торучы иң газиз әти-әниебез, әби-бабабыз Мөхтәсим Гомәр улы һәм Әлфия Гали кызы Шайдуллиннарның алтын туйлары. Нәкъ тә ап-ак кышларга уралып, Сарлы авылында 1971 елның 31 гыйнварында гөрләтеп туй иткән алар. Гаилә үрнәге булып, тигезлектә күпләрне сокландырып яшәүче әти-әниебез, әби-бабабыз. Без балаларыгызны үз үрнәгегездә тәрбияләп үстереп, белем алырга ярдәм итүегез. Тормышта ныклы адым ясап, үз юлыбызны табарга булышуыгыз өчен без сезнең алда мәңге бурычлы. Рәхмәт сезгә. Барысы өчен дә шиксез рәхмәт. Әти-әни, киләчәктә дә бер-берегезгә таянып, аңлашып, киңәшләшеп, бер-берегезгә карата булган хөрмәт, ярату хисләрен саклап, бергә озын-узак гомер итәргә, әле тагын бик күп бәйрәмнәрне менә шулай бүгенгәчә бергә каршы алырга язсын. Бездән игелек, ихтирам тоеп, безнең белән горурланып, шатлык, куаныч, уңышларыбызга гына сөенеп яшәргә язсын иде сезгә. Алга табада бер-берегезнең күңел назын, җан җылысын тоеп, бәхеттә яшәгез. Әтиебезнең ныклы иңен тоеп, әниебезнең уңган куллары белән әзерләгән мул табынлы өстәлләребез һәрчак түгәрәк булсын. Сезгә ныклы саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, тән сихәтлеге, балалар, оныклар куанышы теләп калабыз. Безне куандырып, иң кадерле кешеләребез булып, озын-узак гомер кичерегез. Кем сокланмас сезгә карап бүген, Сөбханалла, күзләр тимәсен, Ходай сезгә үзе ярдәм иткән сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек, ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насип булсын бала оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язса иде, әле алдагы бриллиант туйыгызны да күрергә. Ихлас теләкләр белән сезне яратып, хөрмәт итеп балаларыгыз Ләйсән Рөстәм, оныкларыгыз Эдгар, Азамат, Рамазан, Индира, киленегез Лилия, кияүгез Рөстәм дигелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Чыннан да, шушындый матур теләкләргә Мөхтәсим абый, Әлфия апа, без дә кушылабыз. Барлы матур тормышларыгыз алга табада түгәрәк булсын. Бер-берегезнең җылы иңен тоеп, балалар, оныклар куанышында бриллиант туйларыгызны да каршы алырга язсын. Yazlar, җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Өлгердемләр алмаларым, коела салкын җиргә. Тотып аласылар килә, иртәрәк дия. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән
чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, бәйләнделәр алмага. Алмаларга күбәләктәй кар ява, әй гомерем нишләвең бу, ашыгасың пайларга. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәрегез котлы, мөбарәк булсын. Якын кешеләрегез юллаган барлык теләкләр дә чынга ашсын. Исән, имин булыгыз. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.